Hayırlı kеш, җирлегебездән бик күп язучылар, сәнгать осталары, җырчылар чыккан. Мөслим сәнгать осталары турында хәтта республика күләмендә яхшы билгеле. Мөслимдә шул мәгънәсендә җырлы, моңлы халык яши. Алай гына да түгел, сәнгатькәрләребез район, республика күләм һәм гомумән Россия күләм үткән бәйгеләрдән зур җиңүләр белән кайта. Һәм соңгы елларда инде районыбызда да республика күләм, хәтта Россия күләм чаралары еш үткәрелә. Аңлагансыздыр, бездә кунакта сәхифәсенең бүгенге чыгарылышында без мәдәният өлкәсе бу өлкәдәге яңалыклар, үзгәрешләр хакында сөйләшербез. Кунагыбыз район мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Фаяз улы Салихҗанов. Хәерле кич, Ирек Фаязович. Ирек Фаязович, менә 2019 ел рухи әхлакый үсеш елы дип игълан ителде. Әлеге рухи әхлакый үсеш елы кысаларында сезнең инде үз юнәлешегез бар һәм шушы юнәлеш нинди максатларны, нинди бурычларны күздә тота? Беләсезме, районда рухи һәм әхлакый үсеш елы игълан ителгәч, мин ишемнән генә елмаеп куйдым. Ни өчен дисезме? Чөнки рух, әхлак дигән тирән мәгънәгә ия сүзләр мин гомремне багышлаган мәдәниятнең асылында нигез булып ята. Ул мәдәниятебезнең төп бурычларыннан санала. Гади генә әйтсәк, җәмгыятебезнең рухи һәм әхлакый үсеше белән шөгыльләнү безнең мәдәният хезмәткәрләренең төп бурычларының берсе. Үзегез беләсез, бүген мәдәният турында бик еш һәм бик күп сөйлиләр. Әмма мәдәният сүзенең бик тирән, күп кырлы булуы турында бик азлар гына уйлана. Күпләр уйлаганча, мәдәният бит сәхнә белән генә чикләнми. Мәдәният ул безнең музейлар, китапханәләр эшчәнлеге, кино индустрия, театр сәнгате, концерт тамашалар, төрле кичәләр, конкурс чаралар һәм башка күп санлы бетмәс төкәнмәс хезмәт таләп итә торган эшчәнлекне ала. Нәкъ менә шушы мәдәният өлкәсе җәмгыятебезнең рухи көчен үстерү, камилләштерү юнәлешендә хезмәт куя. Районда нинди генә чара үткәрелсә дә, әйтергә кирәк, аның нигезендә рухи һәм әхлакый тәрбия ята. Чараларга сценарийлар төзегәндә дә без һәр вакыт җәмгыятьнең аңын агартуны максат итүне истә тотып эшлибез. Шунысын да әйтәсем килә, барлык һөнәр ияләре дә зур игътибарга лаек. Табиблар, мәсәлән, кешеләрнең физик сәламәтлеген кайгыртса, мәдәният хезмәткәрләре кешенең рухи сәламәтлеген сагында бит. Бу бик тә мөһим хакыйкать. Алай гына да түгел, халыкның киләчәк буынның рухын сәламәтләндерү, рухи аңында тәрбия алып, бару юнәлешендә эш алып бару бүгенге көннең иң актуаль бурычларының берседер. Чөнки рухи сәламәт кеше генә җәмгыятьнең тотанаклыгын тәэмин итә ала. Шуңа күрә Мөслимебездә рухи һәм әхлакый үсеш елы дигәч, мин сөендем, чөнки бу минем тормыш максатым, һөнәрем һәм яшәешем. Инде бу юнәлештә башка тармакларда да хезмәт куючы райондашларыбыз белән бергә кулга-кул тотынып, нәтиҗәле хезмәт итәрбез дип ышанасы килә. Бу максатка нинди чаралар ярдәмендә ирешергә уйлыйсыз? Районда нинди генә мәдәни чара үткәрелсә дә, әйткәнемчә, аның асылында рухи һәм әхлакый тәрбия ята. Нинди чара аша дисезме? Безнең максатка ирешүнең төп алымы, төп коралы ул без даими үткәреп килүче төрле мәдәни чаралар. Инде шушы чараларга халыкны тартуны без пропаганда, реклама, җәмәгать урыннарындагы илан афишалар, социаль һәм рәсми сайтлар кебек чыганаклар аша башкарабыз. Әле бит халыкны мәдәниятка тарту бер нәрсә, һәм инде аны бит әле без оештырган чараларга йөришен даими тәэмин итү. Бусы икенче мәсьәлә. Шуңа күрә без үзебезнең эшчәнлегебездә замана белән бергә атларга тырышабыз. Аның котышкыч тизлектә алга барган таләпләренә җавап бирергә тырышабыз. Мәдәният хезмәткәрләренең һөнәри осталыгын, квалификациясын үстерү, камилләштерүне дә үз максат итеп куябыз. Мәдәни чараларның саны артыннан куарга тырышмыйбыз, ләкин аның безгә максаты, аның безгә сыйфаты зарури. Шуңа күрә инде мәдәни чараларны үткәргәндә дә зур игътибарны сыйфатка җәлеп итәбез. Икенчедән бит безнең хезмәт ул халык өчен. Шуңа күрә
бу бездәге җаваплыкны икеләтә, арттыра дигән сүз. Шуңа күрә инде сынатмаска тырышабыз. Аны менә бу юбилей чаралары дигәндә, ул юбилей чаралары айрым шәхесләрнең юбилейларымы, әллә инде республика күләм күренекле даталармы? Мәсәлән, шул ук ТАССРның 100 еллыгы, Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үтә без. Юбилейлар дигәндә, әлбәттә, без инде шушы программа кысаларына кергән юбилей даталарны күздә тотып әйтәбез. Безнең инде ТАССРның 2нче елга 100 еллыгы, Бөек җиңүнең 75 еллыгы, ул вакытта безнең инде Мөслим районы оешуның 90 еллыгы, инде Мөслим авылына безнең 300 ел дип игълан ителә. Шуңа күрә инде менә шушы бу программа кысаларында бу даталарга айрым игътибар ителә. Шул вакытта мин инде игътибар итәр идем, үзебезнең шәхесләрнең юбилейларында шушы программа кысаларында без билгеләп үтәрбез дип, чөнки үзебезнең районнан чыккан шәхесләр, алар шул вакытта рухи һәм әхлакый үсеш елында үзләреннән өлеш кертерләр дип шушы программаны үтәлешенә. Заманча технологиялар тәэсиреме халыкны иеннән чыгару авырлашты. Шул ук төрле чараларга халыкны җыю кыен бүген. Менә халыкны иеннән чыгару дигәндә нинди чаралар кулланасыз? Дөрес әйтәсез, беркемгә дә бүген сер түгел, кызганычка каршы бүгенге заманда интернет, телевидение өстенлек итә. Дөресен генә әйткәндә, интернет ул безнең бүгенге көндә конкурентыбыз. Аның белән көрәшү, мин әйтер идем, Дон Кихотның тегермән белән көрәшүенә тиңләр идем. Чөнки былай караганда без тыныч һәм имин вакытта яшәгән кебек, әмма рухи проблемалар кала бирә. Аяныч кешенең әхлагы, тәрбиясе белән интернет, социаль челтәрләр бүген идарә итә. Мәгълүматның шиксез күп булуы, аның бернинди дә шикләүләрсез булуы кешенең психологиясына һәм җанына үтеп керә. Үзебезнең районда да соңгы вакытларда мәдәни чараларга йөрмичә, телефоннан гына онлайн видео карап, концертларны, театр сәнгатен караучыларны без күрә башладык. Бу бит замана чире. Югыйсә компьютер аша, телефон аша гына бу мероприятиедагы җанлы бәйләм атмосферасын алып бетереп булмый. Шуңа күрә районда нинди генә чара үткәрсәк тә катнашырга кирәк. Гомумән актив тормыш позициясе белән яшәргә тәкъдим итәр идем. Мәдәниятта уңай тенденция халык белән эшләүнең яңа формалары күзәтелә. Шул ук китапханә, музей үз эшчәнлеген территорияләрендә, үз территориясендә гына түгел, инде иҗтимагый киңлекләрдә дә алып бара бүген. Мәдәният бүлегенә караган һәр тармак иҗтимагый киңлекләргә чыга, яңадан-яңа төрле мәдәни чаралар уйлап табарга мәҗбүр була, чөнки инде без районыбызда булган халыкны мәдәниятка тартуның төрле юнәлешләрен табарга тиеш. Без инде әйтәбез бит, үзебезнең мәдәнияткә, үзебезнең җирлектә халыкны күбрәк тартырга дип. Һәм инде менә алар барсы да менә шушыннан чыгып эшләнелә. Бүгенге көндә инде безнең ачык һавадагы музей программалары, ачык һавадагы китапханәләр, менә шулар барысы да иҗтимагый киңлекләргә чыга. Һәм инде минем әйтәсем килә, һәм инде бүгенге көндә менә шушы юнәлешкә район халкының да кызыксынуы зур. Һәм Ирек Фаязович, Мөслим мәдәни үзәк проектына да тукталып үттек әле. Азмы, күпме? Мөслим мәдәни проект үзәгенә тукталсак, менә мин шулай дип әйтер идем. Чөнки без инде соңгы елларда чынлап та районыбызда мәдәниятнең үсешенә зур игътибар бирдек, кадрлар мәсьәләсенә игътибар бирдек. Бүгенге көндә мәдәният өлкәсенә караган һәр объект бик сыйфатлы, төзек һәм инде халыкны җәлеп итәрлек дәрәҗәгә җиткерелгән. Районыбызны Мөслим мәдәни үзәк проектына кертүнең сәбәбе шунда. Бүгенге көндә без төрле биеклектәге, төрле уровендагы мәдәният хезмәткәрләрен кабул итә алабыз, чөнки алар бүгенге көндә бик сыйфатлы эшләнгән һәм инде анда эшләгән хезмәткәрләр дә бүгенге көндә югары дәрәҗәдәге мәдәни хезмәт күрсәтергә әзер. Шуңа күрә инде без инде үзебезнең республика күләмендә үткәрелүче чараларны, зона турында үткәреләчәк чараларны үзебезнең җирлеккә китерергә тырышабыз, үзебезнең җирлек белән таныштырырга тырышабыз, үзебезнең мәдәниятебез белән таныштырырга тырышабыз.
Шуңа күрә инде безнең бүгенге көндә мәдәният өлкәсендә бүтән мөмкинлекләребез дә бар. Тагын бер сорау, менә җирлегебездә берничә милләт халкы үзара дус, тату яши һәм әйтергә кирәк, аларның һәрберсенең үз бәйрәмнәре, үз йолалары сакланып килә, үз традициялары сакланып килә. Әйе, мөслимәбезнең күп телле, күп милләтле, шул исәптән төрле мәдәниятле булуы да районыбызның үзенчәлекле байлыгы дияр идем. Безнең мөслимдә башка милләт вәкилләре үзләренең икенче туган илен тапканнар. Бу бик тә горурлык, чөнки безнең алдагы җаваплылык зур, чөнки милли сәясәтебезне дөрес юнәлештә алып бару таләп ителәчәк. Халыклар арасындагы дуслыкны саклап калу, тирәнтен ныгыту өстендә мәдәният бүлеге актив позициядә тора. Районыбызда даими узучы мәдәни чаралар, фольклор түгәрәкләр, ансамбльләр, йола бәйрәмнәр һәм һәр милләткә игътибар, хөрмәт белән сугарылган. Халыклар арасындагы дуслык бәйнәшләрен ныгытуда бәйрәмнәрнең роле зур, чөнки алар аша төрле милләт вәкилләре бер-берсенең милләтен өйрәнә, яшәү рәвешен өйрәнә, гыдыф-гадәтләрен, йолаларын өйрәнә һәм шулар аша бер-берсенә хөрмәт тәрбияли. Менә без алда сүз алып барган проектларны тормышка ашыру өчен әзерлекле кадрлар да кирәк бит, Ирек Фаязович. Менә ул кадрлар бармы, тәэмин ителгәнме безнең мәдәният атлары кадрлар белән һәм гомумән кадрларны әзерләү буенча эш ничек? Чынлап та кадрлар мәсьәләсе инде ул районыбызда төп бурычларның, төп максатларының берсе кадрлар әзерләү һәм кадрларны кайтару. Ни өчен әйтәм, бүгенге көндә инде мәдәнияткә кадрлар бик ашкынып килә дип әйтмәс идем. Инде булган кадрларны саклап калу өстендә безгә эшләргә кирәк, ләкин без эшләмибез түгел. Бүгенге көндә мәдәният укыту учреждениеләре белән тыгыз элемтәдә торабыз һәм инде үз чиратында үзебезнең кадрларны тәрбияләүгә дә зур игътибар бирәбез. Инде булган кадрларны бүгенге көндә авыл мәдәният йортларында, авыл клубларында, китапханәләрдә эшләүче кадрларны без инде саклап калу максатыннан üstüme bilim biriu учрежденияларында укыттык быелгы елда. Без инде китапханәдән һәм авыл мәдәният йортлары клубларыннан 59 кадрны быел белемле иттек. Бу инде чынлап бик зур хезмәт һәм инде бүгенге көндә һәр кеше мәдәни белемле дип әйтәсебез килә. Шул ук вакытта кадрларны саклау өстендә дә инде олы яшьтәге кадрларны саклау да кирәктер бәлки, чөнки алар инде тәҗрибәле, алар инде әле бүгенге көндә авыл җирлегендә, авыл китапханәләрендә кирәк кадрлар. Шуңа күрә инде аларны да зур игътибар белән без аларга да зур игътибар итәбез һәм инде аларга да зур рәхмәтлебез. Шуңа күрә кадрларны җирлектә калдыруның бит аның төрле ысуллары бар дип әйтәсем килә. Чөнки менә әле бүгенге көндә булган кадрлар белән эшләү максатыннан чынлап та мәдәнияткә зур игътибар бирелде. Район хакимияте башлыгы тарафыннан да без инде үзебезгә кирәк кадрларны җир белән тәэмин өстендә, шулай ук шул ук вакытта ипотека белән ярдәм итү өстендә дә ел сайын алып барабыз. Мен инде зур рәхмәтле Рамил Хамзовичка ел сайын безнең кадрларны материал яктан да ярдәм итә һәм шул ук вакытта төрле ярдәм сорап кирсәк тә һәр даим үзенең ярдәменнән ташламый. Һәм хөкүмәтебезнең дә игътибары зур мәдәният өлкәсенә. Менә соңгы елларда мәдәният учакларына ремонт ясау, капиталь ремонт программасы керде, авыл клублары ремонтлана. Әлеге программа турында берничә сүз белән булса да әйтеп үтсәгез иде. Дөрес әйтәсез, бүгенге көндә халыкны ни беләндер шаккатырып булмый, ләкин инде бүгенге көндә бик матур программалар эшләп килә. Безнең инде президент программасы шул ук вакытта ул инде бүгенге көндә милли проектлар программасы дип атала. Һәм инде шушы проектлар кысаларында без бик күп кенә мәдәният йортларына үзгәртеп кору, капиталь ремонт кертә алдык. Бүгенге көндә районыбызда 5 мәдәният йорты яңадан сафка басты. Бу программа башланганнан башлап, шул ук вакытта 8 авыл мәдәният йортына капиталь ремонт үткәрелде һәм аның ул җиһазландырылды.
Беләсезме, ул бер үк вакытта капремонт үткән биналарга аның территориясе дә матурлана. Аңа ул территорияларга өстәмә уен мәйданчыклары куя. Шул ук вакытта ул авыл балалары өчен анда ял итәргә һәм инде күңел ачарга бер урын булып тора. Һәм инде әйтәсем килә, шул ук вакытта соңгы елларда район хакимиятенең дә менә шушы программага кушылып, үзебезнең җирле бюджеттан финанслау бик күп кенә булды. Әйтәсем килә, 5 авыл мәдәният йортына бүгенге көндә җирле бюджеттан капиталь ремонт үткәрелде. Аның инде сәхнә киемнәре тектерелде. Минем әйтәсем килми бүгенге көндә саннар, ләкин ни генә дисәк тә бүгенге көндә һәр мәдәният йорты, һәр клубы югары сыйфатлы итеп эшләнелә. Шул ук вакытта билгеләп үтәсем килә, бүгенге көндә үзебезнең җирле бюджеттан халык коллективлары өчен, үзебезнең бию ансамбльләре өчен, үзебезнең ветераннарыбызның сүнмәсләр клубы членнары өчен костюмнар тектерү һәр даим тектерелә. Нинди генә дәрәҗәдәге мәдәни чараларда катнашсак та, безне кайда гына барсак та, мөслимнәр килгән, мөслим мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр килгән дип, мөслим биючеләре килгән, мөслим җырчылары килгән дип кабул итәләр. Бу өлкәдә әлбәттә хезмәтебез зур. Кайчан гына район хакимияте башлыгына мөрәҗәгать итсәк тә, нинди генә сорау белән кирсәк тә, безне бер вакытта кире бормыйлар. Безгә бәлки күбрәк итеп ярдәм итәргә, безнең үзешчәннәребезне кайсы гына җиргә алып барсак та, югары дәрәҗәдә күрсәтерлек итеп безгә материал ярдәм күрсәтәләр. Шуңа күрә бик зур рәхмәтмен Рамил Хамзовичка. Һәм инде минем нәрсә әйтәсем килә, мәдәниятебез үссен иде. Һәм инде мәдәниятебез нәш район халкына, районыбыз җирлегендә булган халыкка югары сыйфатлы, югары дәрәҗәдәге югары сыйфатлы мәдәни хезмәт күрсәтсен иде. Biz de şulay bulsun diп tilәп торабыз. Ирек Фаязович да кунакта район мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Фаязович Салихҗанов булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.